Шаяннар! Әйдәгез, мияу зарядка ясыйк. Матур жырга кушылып, минем белән биегез. Башлыйбыз! Кабында кызыл күзе, бигрәк тә ләпчән үзе. Кабында кызыл күзе, бигрәк тә ләпчән үзе. Юлга чыкма син чабып, тукта алда юл ябып. Юлга чыкма син чабып. Әйдәгез әле, әйдәгез, дуслар, тырышыйк. Мин сезнең барыгызны да күрәм. Мяу! Бакыды сары күзе, кыскарак аның сүзе. Бакыды сары күзе, кыскарак аның сүзе. Бераз гына көтәрсез, аннан ары үтәрсез. Бераз гына көтәрсез, аннан ары үтәрсез. Хәзер бийбез! Бийбез, бийбез! Яшел күзе юмак тут, кабынса юллар ачык. Яшел күзе юмак тут, кабынса юллар ачык. Җәяүле юл аркылы, яшел утка гына чык. Җәяүле юл аркылы, яшел утка гына чык. Шаяннар, шәп мияу зарядка булды бу. Киләсе очрашуга кадәр. Хуш-хуш. Мяу!